Барызга да сәлам дуслар. Бүген без Кукмара районының Олыяз авылына, мин авылда калам тапшырын төшергә дип кайттык һәм бүгенге безнең төп героебыз ул Илнур. Илнур һәм минем беренче сорау: ни өчен авыл? Ни өчен авыл дигәндә, мин 2 уку йортында укыдым, төрле шәһәрләрдә. Мин ул вакытта укудан кайткач, квартирада тора алмыйм. Һәр вакытта тренировкада йокларга кайтам. Мин андый атмосфераны яратмыйм. Авылга кайтасың бит любой вакыт. Кайт кич булсынмы, көндез булсынмы, менә чыгып утырасың, кошлар сөйрәй җәйкене, суык кан ишетелә. Аның атмосферасын аңлатып булмый, аның өчен авылда торырга кирәктер дип уйлыйм. Ул шәһәрдә бит кеше һәрбер кеше каядыр ашыга, кемдер каядыр эшкә ашыга, бүтән проблемасы буенча ашыга. Авылдан да юк, авылда кеше үтеп барганда туктап исәнләшеп китәләр, теге андый ашыгы эш нәрсә юк. Шуның өчен авылдыр инде. Авылда туып үскәнгәдер. Менә монда синең атларың ничә атың бар? Хәзерге вакытта 12 баш атлар. Ничек бу идея башыңа килде? Ат карау ни өчен карыйсың? Сөйләп китәле шуңа туры. Ул идея дип, аны әтидән калды инде. Әти миңа 1 яшь вакытында беренче атын алган. Шуннан соң постепенно аңа ярып йөреп инде. Әти ветврач булып эшләде. Аңа ярып йөреп, шул яратуны үзенең яратуын миңа биреп калдырды инде. Ничә атың бар? 12. Син аларны ни өчен асрыйсың, нишләтәсең? Кая куясың? Алар минем бар сата торган атларда бар, үземнең именно ярышларда, Казанда ипподромда чаба торганнар, Сабан туйларда чаба торган скаковой атлар бар. Әле бит син Илнур атлар гына карау түгел, укытучы булып да эшлисең, әйме? Укытучы булырга бу кичкенәдән килгән хыялыңмы, әллә ялгыш барып эләктең, ничек булды? Кичкенәдән килгән хыял минем теге типтә киттем. Әти ветврач булгач, ветврач буласы килгән, бик каты. Прям кызыгы ул миңа, аны өйрәнергә, белергә, кайсы ничек итеп, кайсы авырткандан ничек итеп ишетергә. Кызыгы. Но бер ветврач булгач, ничек шулай китте, 9-ны бетерә торган вакыт. Кая укырга керәсен дигәч, мин әйтәм, ветеринарга китәм. Шул вакытта әни әйтте, семьяда бер булгач җиткән инде диде. Шуннан соң яшь керешкәч, чакырдылар Арча педагогика өлиятенә. Шунда укырга кердем. Физкультурный отделение. Балалар укытасыңмы син, ничә яшьлекләрне, мәктәптәме син, колледждамы? Мин эшлим Кукмара аграр өлиятендә, ул безнең янәшәдә генә авылда, 7 километр эшкә Анда бездә укыйлар 9-ны бетереп килгән студентлар. Студентлар әйтәм инде, балалар 15 яшьтән шул битергәндә 4-нче курста 20 тула 19 яшьлек балалар булып теге җиткән егетләр, кызлар булып китә. Нәрсә ашатасыз менә атларга? Атларның ул битендә чабышкалар үзләренең теге ләкәтә шикелле үзенең рационлары. Аларның рационга суы керә. Шул соңны бутка тирәсен инде. Аңа кушасың. Отырып кушасың. Ясалма сөт, специальный порошок инде. Кушасың кишер, алма, бал. Обязательно бал инде. Шуны булгатып аларга каш ясап бирәсең, төмеш токтып. Үзләренең һәрберсенең үзенең рационы бар. Атның чабышка әзер икәнлеген каян аңлатыла? Аларны яшьтә 6 айдан өйрәтә башлыйсың, шул менә хәзер аңа кийтергән нокта. Дип атала, аннан соң җигәнгә кийтәсең, аннан әкренләп кенә өстенә ягып ябышсың, шуны өйрәтәсең. И потом кыш буе эшлисең инде, 2нче елга июньгә хәтле. Бу топмыйча, бар воскресенье. Кеше шикелле инде, воскресенье көнне генә ял итә, калган көнне эшли торам инде. Аның үзенең процесс бар инде, тренировкасы. Син Казанда укыдың? Мин Шалда укыдым. Шалда укыдың. Шалда 2 белем алдың да һәм кире инде монда әйләнеп кайттың бит. Менә бу өйне моны үзең төзедеңме? Дәүләт булыштымы, ярдәм иттеме? Дәүләт булышмады, моны әти именно моны минем кичкенә чагы, 1 класска кергән вакыт кайтты да эштән үй салам диде. Нинди үй салам диде? Авылда 2 этажлы эре юк, теге мин телевизордан гына күреп инде, кинолардан гына күреп, әйтәм 2 этажлы сал. Проект ясап алып кайтты. Әни әйтә, без моны ничек салып бетерербез ди. Ул вакытта әни дә әйтә, колхозда эшләр, ничек салып бетерербез ди. Аллага шөкер, салып бетерделәр. Мин 5нче класска күчкәч, без бу өйгә чыктык. Ул вакытта аңарча биләр белән тора идем, бик булып. Бүгенге көндә син монда әниң белән.
син әле тормышта түгел, өйләнмәгән. Ә менә мәсәлән өйләнгәч, та шәһәргә күчмәйчәксеңме? Тормыш иптәшеңне биргә алып кайтачаксыңдыр бит инде. Мин теге любой андай теге кызлар белән вопрос кыз белән дә туганда гөләйтәм авыл турында чөнки мин шәһәрдә торам теге кеше әйтә бит шәһәргә барыйк, шәһәрдә эшлик дигән вакытларда булды. Даже укып бетергәч теге төрле җиргә эшкә җибәрәләр безне төрле шәһәрләргә. Ансы вакытта да авылны сайладым мин. Эш бармы юкмы әле вакытта мин теге эш известно түгел каяшым, но мин авылны сайладым. Чөнки авылда туып үскәч шәһәрне күз алдына китәм. Кайсы бер кеше шәһәргә китә, любой шәһәргә Казанга китәләр анда. Рәхәттер дип инде теге акча эзләп. Любой җирдә акча эшләп була үзенә турында. Юк, бәлки кеше теге авылда яши дә авылдан туеп шәһәргә киткән кешеләр дә бардыр инде. Ә менә акча ягыннан килгәндә син ничек уйлыйсың? Шәһәрдә акча күбрәкме авылдамы яисә эшләгән кеше өчен теләсә кайда акча табып буламы? Теләсә кайда акча табып буладыр дип, чөнки шул авылда да эшләп була. Хәзер бит инде авыл дип теге кеше элекеге әйберне әйтә. Авыл бер нәрсә юк, машина юк, теге атта йөрү түгел бит инде ул. Именно һәрбер кешедә хәзер менә любой кешене карасаң да һәрбер өйдә 3-4 машина. Әйе, менә без күреп торабыз. Монда һәрбер үй сайын 2 машина тора. Һәрбер өйдә 3-4 машина һәм цивилизация хәзер авылда күп. Бөтен возможность эшләнгән яшьләргә дә шулай. Балалар күпме менә шундый монда укып калган балалар? Укып калган Күлләттә инде. Казанга, Чаллыга китмичә калганнар. Бар, безнең чөнки 3-4 курста алар китәләр практикаларга, төрле организацияларга, төрле колхозларга. Шуннан соң һәрбер колхоз күренеп тора бит инде ул әйбәт теге кулы ята торган эшкә, техниканы әйбәт белә торган балаларны сразу укып бетергә диплом алган көнне диплом защитасында киләләр алар янына. Әйдә киттек миңа эшкә әйдә. Кызыксындыралар үзләренә, хәзер теге төрле авылга кайткан яшьләрнең программалары да бар. Шул белән кызыгып күп яшьләр калалар авылда. Именно менә безнең колледжны бетергән дип әйтәм мин. Менә бу атларың Германиядән кайткан дисең име? Әйе. Ничә сумга кайтаралар? Ничек кайтаралар аны? Буларны бу 1 яшькә вакытында 420 меңгә кайтты. Моны специально ат йөртә торган конёска дип аталган, шуның белән алып кайттылар. Тешләмиме бу? Сыйпап карасың ярымы? Сыйпа. Атлар курыкканны сизәләр диләр. Мин куркам ич әз генә. Натхай. Кем исеме? Натхай. Натхай. Бу бәрәкәй идеме алып кайткан? 1 яшьлек. Үзең катнашасыңмы ярышларда? Үзем катнашам дип баштарак катнашайм. Хәзер күбрәк көрәшкәч мин сабантуя көрәшәм. Атлар чабалар инде. Малайлар чаба бүтән яшәрәкләр, җиңелрәкләр. Авылда күпме хуҗалык монда? Кеше күп торамы авылыгызда? Авылда кеше шактый, чөнки монда алдынгы колхоз безнең, Урал колхозы. Ул республикада 3нче урында бара пока. Шуңа кеше китмәй эшлиләр. 200дән артык хуҗалык бар хәзер вакытта бу яз авылда гына. Монда ихатагызда сезнең атлардан башка терлек юк шулай бит. Песи бар, эт бар һәм атлар. Бетте. Сыерлар асырамыз. Ни өчен? Сыерлар тутайык, үгезләр, сыерлар тутайык. Белмим, хәзер нишләптер атка гына күчтем, чөнки мин көне буе эштә ул сыерларның теге подходта икенчеләрне икенче төрле карарга кирәк, икенче төрле уход кирәк. Атларга сөйләнгән, алар һәр вакытта ошолар алдында. Шуңа теге эш белән берләштереп булсын өчен ата күче бетте мине. Укытучы буларак, яшь буын белән аралашучы буларак, син аларда авылга карата мәхәббәтне тәрбиялисеңме? Аларга авыл турында ничектер сөйлисеңме? Авылда калабыз дип үгетлисеңме? Андый сүзләр була, сөйләшеп торасыңмы ди, барыбер дә кайсы берсе по душам теге күңелен ача, менә шулай абый булай дип инде менә укып бетерә шәһәргә китим икән дип әйтәләр. Һәрхәлдә дә авылда калыгыз дим, чөнки үзем дә авылда торгач теге шәһәрдә әйтәм инде, мәйдәм эшләгән кеше авылда да шул 30-40-50 меңнән монда да эшли аласыз дип әйтәм, егетләр. Анда барып мәйтәм Казанга барасыз, анда сезне бер кеше көтеп тормый. Бер кеше сезне җылы ашау белән йөгезә каршы алмаячак мәйтәм. Алар теге студент булып укыгач, күбесе кайтып йөри өенә. Иртә белән әтиәнисе ашатып чыгарып җибәрә, кайта көтеп торалар. Теге студент булып шәһәрдә икенче районда укыгач, ул беләсең бит үзең әзерләп ашагач барбыр теге тормышның нәрсә икәнен. Шуңа күбрәк авыл турында әйтәм, авылда калыгыз,
Монда барып карагыз, эш битине вакансиялар күп чыгып тора. Теге карыйсың, менә шундый җирдә кешеләр кирәк монда дип, авылда калыгыз дип теге өмдим инде. Кайсы кала инде теге аңлаганы. Кайсы шәһәргә китеп 1-2 ай эшләп кире авылга кайтып урнашалар, андыйлар да бар. Менә кадр артында әле мин синең әниң белән дә эшләшеп алдым. Бик зур терәгем һәм монда калганна мин бик шат дип әйтте бу. Дөрестер индеме? Яламаганда. Дуслар, без инде сезнең белән Кукмара районының Олыяз авылына кайткан идек. Бүген безнең төп героебыз ул Илнур. Авыл җанлы авылда теләп калган героебыз. Илнур, сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Эшеңдә дә, атлар белән дә, атларың исән сау булсын, күп булсыннар, үчесеннәр инде дуслар. Без сезнең белән сау булашабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр.